Біз қазір изгі Бұлғар жиынына көшәбіз. Бұйыл анда 20 мыңға яқын дин қардашыбыз барды. Олар Иділ бойы Бұлғар дәулетінде ислам динін рәсми қабыл иттуге 1101 ел тулыны белгіләп өтті. Әлігі тантаналарда Татарстан рәйсі Рүстәм Меңнеханов, ил президенті идарәсінен федераль қонақлар, түрлі төбәкләрдән мөфтиләр, имам хатиплар, Малайзия, Бангладеш кебек мусульман дәүләтләреннән делегатлар катнашты. Изге Бұлғар жиыны бұйыл Россия ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумының йомгаклау чарасы да иде. Бұлғардағы бәйрәм барышын күзәткән Фәйрүзә Мәҗитова репортажын карыйк. Бұлғар жерінде елға бір була тұрған бұл жиынға мұсылмандар рәсми тантаналар башланғанчы иртәләнеп килә башлый. Гыйбадәт кылалар, борынгы мәчет нигезендә дуа укып теләк телиләр. Бұлғар бит инде данлыклы җиребез инде. Монда килүебез белән бик шат мин. Ел сайын киләбез. Бек әйбәт бөтен җирләр шулай. Рәхмәт шушы организовать иткән кешеләренә. Шушы изге җирләрне зират кыласыбыз килә. Безнең әби бабаларыбызның мусульман дине кабул иткән җирләребезне күреп шушында тынычлап кайтабыз. Моннан берничә гасыр элек Бұлғарға үтеп кергән ислам дине. Жиынға килүчеләр иртәдән үк театральләштерелгән тамаша карый алды. Анда ислам динен кабул итү тарихы күрсәтелә. Монда Кулгали, Алмыш ханда, Багдад илчесе Ибн Фадлан образы да бар. Бұлғар җирләре менә шушы инде. Изге Бұлғар жиынына республиканың барлык районнарыннан төрле төбәкләрдән кунаклар килә. Аларны Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Әлбәттә, Бұлғар ул безнең нигезебез. Безнең Бұлғар булганда безнең телебез, динебез, гырыф-гадәтләребез ул яшәячәк һәм сезнең һәммәгезгә дә менә бүген безнең белән бергә монда булуыгыз өчен кунакларыбызга чын күңелдән зур рәхмәт, уңышлар. Бұлғар жиынына Россия президенты каршындагы департамент җитәкчесе Евгений Еремин да килгән. Ул узган елда мондагы рәсми тантаналарда катнашкан иде. Сүзен татарча башлады. Исәмисез, добрый день. Ассаламу алейкум, дорогие друзья. Я очень рад приветствовать вас здесь. Мин сезне Россиянең изге урыннарының берсе булган Бұлғарда сәламләвемә шатмын. Бу җирләрдә моннан 11 гасыр элек татар халкының борынгы бабалары ислам дине кабул иткән. Бу җирләр безнең ил халкының алар нинди милләттән булуына карамастан уртак рухияткәрләре. Без бердәм халык, бу бердәмлекне кадерләп сакларга кирәк. Основы мировой религии ислама. Бердәмлек татулыгыбызны үзарабызда bütün milletler, bütün din әһелләре арасында ныгытып яшәүләрне Раббим насип итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Рәсми тантанадан соң җәмәгать намазы укыла. Моның өчен мөселманнар 13нчы гасырда төзелгән борынгы мәчет нигезенә килә. Җитәкчеләр дә, кунаклар да барысы бердәм булып сәҗдәгә китә. Намазны җәмәгать белән укуның әҗере күбрәк ди моны белүчеләр. Бу гаилә Чувашиянең Шыгырдан авылыннан, оныклары да үзләре белән. Аларда күреп үссеннәр дибез инде. Biz bunda yılına bir kat tövbe etip gitəbiz indi. Şidil kunaklары монда Россия ислам дөньясы халыкара икътисади форумнан соң безнең ил мөселманнарының гырыф-гадәтләре белән танышу өчен килгән. It is my first. Минем Россиягә һәм Татарстанга беренче килүем һәм Бұлғар белән танышуыма бик шатмын. Безнең беренче сәфәрнең шундый чарага туры килүе ул үзе бер мөгъҗиза булды. So happy. I had no idea actually about. Россиядә моның кадәр мөселман яши дип белмидә идем. Сезнең илдә төрле төбәкләр бар һәм анда ислам динен тотуларын монда килеп ләккәч кенә аңладым. Entire Muslim states and entire like. But we heard about Tatar people. Татар халкы турында белә идем, әмма аларның мөселман булуын белмәдем. Тарихыгызны өйрәнәм. Минем өчен Россиядә мөселманнарның булай яхшы яшәвен күрү бик рәхәт булды. Бұлғар жиыны кунаклары Мөхәммәд пәйгамбәрнең ядкарларын күрә алды. Дагыстан мөфтиенең шәхси экспозицияләрендә кадерләп сакланучы 10 экспонат пәйгамбәрнең чәч бөртеге, май савыты, кәсәсе, кылычы, истәлек тамгасы бинасына куелган иде. Алар белән Рөстәм Миңнеханов та танышты. Мы имеем возможность увидеть все, что пророк видел, дотрагивался. Большое спасибо, я тоже имел возможность. Экспонатларны күрергә теләүчеләр бик күп иде. Хәтта менә шундый чират җыелды. Бер сәгатьләп көттеләр, барыбер ядкарларны күрмичә китмәделәр. Шундый зур чират торсак та, менә Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирде. Шушында киреп, менә хисләнеп, менә
чыктым мин. Менә күңелемдә шундый менә ишектер нур барлыкка килде. Мин бик шатмын, Аллаһ Тәгаләгә бик рәхмәтлемен шушында килүем өчен. Изге Болгар җыенының тагын бер күркәм традициясе ул Билбау көрәше буенча халыкара ярыш. Монда иң көчле спортчылар катнаша. Көрәшне Рөстәм Миңнеханов та бер елда калдырмый. Аны ул тамашачылар белән бергә карый. Болгардагы чемпионатта Азербайҗан көрәшчесе Жамал Фәйзиев батыр калды. Бүләкне ул Рөстәм Миңнеханов кулыннан ала. Награждается абсолютный батыр гала матча международных соревнований. Жамал Фәйзиев, Азербайджан. Главный приз на помост көрәш поднимает рекордсмен. Bir yıllık tənəffüsdən соң Изге Болгар җыены дин кардәшләребезне кабат үзендә сыендырды. Монда килүчеләр әйтүенчә, алар тагын бер елга җитәрлек рухи көч һәм илһам алып китә. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.